Хәзер мин сезгә самый крутой антик вариант күрсәтәм. Кемдә бар иде мондый техника? Плюс куягыз комментарийларга. Менә мондый кер юу машинасы кемдә бар иде? Мин кечкенә чакта уйлыйдыр идем, аңа эченә кереп утырырга һәм шунда гына җуынырга дип, ну ул мине җуыр дип. Ә иң кызыгы то, что ул бездә икәү. Ул менә шундый ну, кер юа торган машина, менә анда токка тыгасың болай бер белән, эчендә әйләнә торган барабаны бар. Монда күренә или күренми? Ой, барабан, янда су агып китә аска. Мин үскәндә шундый кер юу машиналары иде, анда әни күп итеп сала иде, тик ул чуаланып бетә иде. Аннан ары жуалгачтан алып аерырга кирәк иде. Ну, бик кыен бит инде. Поэтому, ну, бәлки, миңа кадәр тагын булгандыр ниндидер кер юа торган машиналар. Языгыз әле. Кечкенә чакта моңа кереп жуынасым килсә дә, хәзер мин анда инде сыймыйм. Ул бик кечкенә. Ә мин инде кечкенә.